Тукай музейында узучы бүгенге кичә Кәбир Бәкернең 130 еллыгына багышланган. Ул талантлы каләмиясе, язучы, журналист, театр тәнкыйтьчесе. Аның әдәбият өлкәсенә караган бик күп кенә мәкаләләре бар. Аларның бөтенесе түкмеш әсми өтеренә язылган. Ләкин мәгълүмат аз. Курыккан сөйләргә, балаларына сөйләргә курыккан, чөнки атта ел кылыч элмәп тора. Hem ol burunu işsize duran kişi olarak Ankara'dan aldak üst düşegene yaptı böyle. Türmede öldü. Türmede ama atalar da. Atalar yaralarına alıp öldü taşlap gittiler de ondan sonra yağmağın salaf kıran sürer. Onun birincisi 10 yılga oturttular Taşkent'te. Zakontrabandı diyorlar çünkü o brilyantlarla da mine bu hakikaten pazardan eser yazıyor. Niye yazıcılıkını taşladın, sen bir kişi yazıcılığın degenge karşı hakikat bazarda değil. Kәбир Бәкер, mine bugün oligarklarның hakikati gibi geldi. Мен bir нәрсәгә генә тукталам. Кәбир Бәкернең 14 елны бастырган китабы турында Тукай Петербургта дип атала. Ул Оренбургта басыла, 64 битле китап. Аны укып чыктым да, чынында Тукай кылчыклы шундый якын дусларга да бик әче әйтә торган кеше, ләкин аның иң нык сыйган кеше, нәрсә әйтсә дә аны күтәрә торган кеше ул Кәбир Бәкер. Кәбир Бәкер Габдулла Тукайның яшьтәше дип әйтерлек, ул аңардан бер генә яшькә өлкәнрәк булган, аның бик якын дусты булган. Һәм инде аның әсәрләренә рецензияләр язган, киреш сүзләр язган, үзе дә әдәбият белән шөгыльләнгән, пьесалар иҗат иткән. Тукай вафатыннан соң Тукай турында истәлекләр язып, китап чыгарган. Без аны шул яктан бер кадәр беләбез, ләкин аның журналистлык иҗатын бөтенләй диярлек белмибез. Ул безнең Татарның беренче газета журналларында бик нык хезмәттәшлек иткән, чын профессиональ журналист буларак язган. Nur gazetesinde, El-İslah'ta, Vakıt gazetesinde onun күп sanlı reportajları, haberleri, makaleleri dünya күргән. Lakin onların birisi de bugünkə kadar kilip җитсә дә, bugünkü hazırki grafikka күчерелеп, bugünkü укучыга барып җитмәгән. Onun иҗатын журналистик әсәрләрен ныклап өйрәнәсе бар, аларны барлап чыгасы бар. Аларны берләштереп, аерым китап итеп чыгарасыдыр бәлки, һәм Кәбир Бәкернең журналистик иҗатын махсус өйрәнеп, фәнни хезмәтләр язасы иде. Бу инде актуаль аның теге Тукай чордашы, Тукай замандашы булу һәм беренче газета журналларда эшләгән чын беренче профессиональ журналист буларак та, һәм икенче яктан инде бүгенге журналистларның иҗаты белән чагыштырып, бәлки аларга нәрсәдер алырга мөмкин булыр иде тәҗрибә уртаклашырга.